Нурҗан Мөхәммәтшин туган авыл. Безнең авыл Шишмәле, бырма инешле, безнең авыл бакчалы, татлы, тәмле, җимешле. Җырга салып җырлап була, исеме дә килешле. Инеш буйлап болыны, болын тулы гөлләре, гөл тулы болыны, нәкъ тә әбиемнең күлмәге. Каршысында таулары, тауларында урманы. Әйтегез, кемнең бар шул авылда булганы? Ничек аның исеме? Белдем дисенме? Аңладым белгәнемне, болынында йөргәнемне, суында йөзгәнемне, җимешен өзгәнемне. Ул минем туган авыл, ул синең туган авыл. Үзең туган авыл гына шулай матур бу авыл.